Икенче көн уже кишер бәрә. Давай мы тебе будем давать деньги на морковь каждый день. Мгм. Бизнес. Тема. Кызым, сколько стоит пакетик? 70 рублей. Прикиньте. 70? Ну там, наверное, нормальный бер кишердер инде, да? Апага әйтсәм, Ну, ике кишер. Кормовой булса, бердән ике пакет чыга әле. Это получается бер кишер 70 сум. А май гад. Әминә добрыны. Как тебе кишер? Кишер как кишер. тәмле же. Ой, поработаем, алабирса. Әле хиттяр булырга тиеш. 600 километр калды Арчага. Алабирса. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Можете Урсал тауына җибәрергә җырлап. 5000 бир. Лучше, чем вчера. Давлянов там хитяру написал. Это киләсе елгы программа. Давай, давай, все, сүндер. Иди работай. Нәрсә кирәк сиңа диясең? Алда тагын 9 көн концерт калды Балтачның. Нәрсәләр уйлыйсыз? 20 көнне алып бетерделәр, әйме Чаллыны? Сине туганга 30 кадәр көнне инстан. Не, 20. Кеше бутап тик йөри бу Диас. Кемнәдер Ой, туган син көне ди, күрсәң, Арчага миңа. 600 километр калды ди ышанасың. Әйе, где торт? Там Шунда денёк. Диязның туган көнен үткәрәбез. Әйт. Мин барыйм әле синең белән Арчага хәтле кенә. Давай. Менә шулай да була иногда. Вот же налево. Диаз, бар инде. Карас, нинди матур фоннан чыгып киләсең. Диаз. Ничек хәлләрегез? Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сез килгәч, вообще. Evet, siz. Рәхмәт, вообще шул шул хәтле приятный вообще. Бик вообще үзем өчен җирләрдән Аллаһ Тәгалә бәхетләр бирсен. Вообще шул Давай биш. 5000, давай мне 5000. Мы до конца, иногда май, тегендә бай. Тут император еще, да? Вот Илнур белән икебезгә. Их, бүген Илнур белән туган көн белән. Кара, торт, все дела, туган көн. 35 яшь юбилей. Давай. Ah, Миңа 30 тулды инде. Охеренно. Ике байрамда тора, ике белән. Дуслар, бу Арчада менә Ләйсән апа шулай каршы ала гел, килгән саен. Монда нәрсә генә юк. На выбор, пожалуйста, креветки хотел, пожалуйста, креветки, торт, пожалуйста. Все, все прям в теме, да, врачка? Роллы, гусь. Мидии кара. Карны безне эзләп чыккан. Может, поработаем? Юх, давайте поработаем. Давай. Или покушаем. Иди работай. Сколько креветок? У нас сегодня в гостях Карина. Все люди в черном, короче, будут. Давайте я вас сейчас сниму. Ә сез нигә аны эчмәдегез? Потому что объявляют уже нас. Эй, все-таки! Син төшердеңме мине? Әйе. Син моны төшердең чәчкә. Да, красиво. Туган көн шәп үтә безнең. Ха, бу тортны ашыйбыз әле. Бер банкетны эшләдек, хәзер тагын ике банкет алда. Анарсын концертка успеем сегодня, нет? Рәхмәт инде. Ләйсән апага менә шулай каршы алган өчен. Уф, монда. Уй. Тәмле булсын, Эдгар. Рәхмәт сезгә. И сезгә Ул инде тоже. сүндерә, пожалуйста. Скоро в рот залезешь. Уй. Чистого души хочу сделать вам предложение. Квартира руки и сердца. ачкычы дип тора. О, я забыла. Теге юл калдырып киткән идем шул. Ничә Эй. айлар инде Ләйсән саклаган. Син исемең ничек әле? Мәрьям. Шундый матур кыз син, әйме бәләкәй генә. Син бийсеңме соң? Җырлыйсың? Юк. Нәрсә эшлисең син? Гулять итәм. Гулять итәсең? Ә кеше нервысында уйныйсыңмы? Әйе. О, а это самое главное, самое главное. Первую точку банкет сделали, сейчас мы поедем дальше. То, что связано ит белән безнең группа просто үлә инде. Мясо! И в том числе Ядкаровна вообще беренче. Мясо! Турбек. Нормально! Который я заслужил, нашла. Кто как может, короче. Дай, пожалуйста, стакан. А? Стакан дай, пожалуйста. Давай. Ничего здесь не беру, как-то неправильно. Так смотрит на меня, кого-то любит, сейчас поцелует. Ильнур белән дуэт була. Ильнур и есть дуэт. Ребята! Красавчики! Карина! Правая, левая, правая, левая. И юрган бирделәр бүген Ядкаровнага. Все, домой, поехали. Это Айсхана кушает постоянно. Сөяк кимергәнне төшенмим инде Диас. Не? Эх, валла. Давай, приятного. Рәхмәт. Аллаһына рәхмәт Диас. Я вообще очень сильно кушать хочу. Я хочу вот рот открыть, и чтобы там еда падала сама по себе. Я хочу бургер, я хочу холодную колу с бургером. А еще я хочу картошку с холодцом. Вообще прям с майонезом, с белым хлебом. Вообще и рис с майонезом тоже вообще топ. Борщ из сметаны. Помнишь, который вкусный давай? А, Еще есть этот суп в Якутии, где готовят с потрохами и хлеб с вареньем. Это вообще жесть. Блинчик со сгущенкой. Пирожки с потрохами. Вот все, что хочу, вот прям. Я даже сырое мясо А хочу. ты, деточка, не лопнешь? Нет. Карина, ты морковь хочешь? Диас, а ты что хочешь? Я не хочу. Менә. Алды, алды, я Отказ там Макдональдс такая, я знаю. Если Он в всегда так Макдональдс делал. поедешь, меня с Вчера, собой короче, возьми. мы Потом стоим чуть-чуть в что-то еще. Макдональдсе, ждем очереди. И Диас за нами тоже, оказывается, стоял. Мы долго ждали, ждали и, короче, развернулись в один момент. Мы тебя увидели! Ой, там из йортка. Йортка, Юртка ты малая. Слово, оно даже мы не употребляем. Ты-то откуда знаешь? Видишь, какая я умная. Крошки. Морковку. Конфетка.